Габдулла Тукай Кадер кич. Сүрәи Кадердән. Бу Кадер кич елда бер кич, барча кичләр изгесе. Сафланыр таптан бу кич мөэмин күңелләр көзгесе. Сафланыр ул, пәкләнер, бик зур Ходайның дәүләте, һәм төшәр ул көзгеләргә күк кабугы шәүләсе. Шул капугдан күндерермез Тәңремезгә без теләк. Бер Кадер кич Тәңре каршыңда 1000 айдан изгерәк. Җүн мамыктай әйләнер җирдә бу кич әрвах вә рух, һәм фәрештә сафлары җирдә йөрер меңнәр горух. Ул мәләикләр җыярлар тол, ятимнәр яшьләрен, барча көчсезләр зәгыйфьләрнең аһын каргышларын. Күз яшеннән, төрле рәнҗештән ясап зур энҗеләр. Ул мәләик гарше көрсине бизәр һәм энҗеләр. Таң сызылганча йөрерләр, әйтмичә һичбер каләм. Тик диерләр барча мөэмингә, мөселманга сәлам. Дини подкаст. Ислам мәдәнияте турында татар телендә тыңлагыз.